Варвара Сарсазованы өлкән буын оста төзүче буларак кына түгел, кул эшләре остасы буларак та белә. Оста келәмче диләр аны. Күзьявын алырлык бизәкләр төшереп чигелгән келәмнәре яшәгән фатирының идән диварларын бизи. Башта унна кәтүктән шелтәрләр бәйләдек. Элек авыл өендә шелтәр юк бит инде. Кул белән бәйләп элдек шелтәрләрне. Оннан бияләр, носкилар, шуның эшләр бәйләдем, шиктем. Варвара апага 82 яшьне биреп тә булмый. Һаман да яшь кызларга хас җитезлек бар үзендә. Гомер буе тормышны яратып, кул эшләнмәләре белән юанып яши ул. Без 6 бала, әни бер үзе әти сугыштан кайтмаган, 6 баланы тәрбияләде, 6 бала үстек. Өйрәтүче булмады, үземнән үзем өйрәнеп эшләдем инде. Үрнәкләрен элек Азат хатын кайта торган бит журнал. Шуны кайта торган шигү үрнәкләре. Шулардан алып ясый торган инде. Варвара апа Крешин кызы үз милләте белән горурланып, бүген дә үз динен саклап гомер кичерә. Авыр хезмәттәшенең кан райондашыбызның күңеле дә шул бизәкләр кебек матур һәм яшь әле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.